Мынан 65 йыл элек Башкортстаныбыздын кунаксыл, эшсен, йырмынга башы халкы менен билдели болган Ишимбай районы Урман Бишкадак авылында Ишмурзиндар Байтимер Байгилде улы менен әнисе Меркурий кызынын татуу гаиләсинде кызсыктары, йындысыктары якты дүнияларга аваз кала. Ата әсәһе исемен дә сәскәләй матурлардан һайлап, Роза дип кушалар. 6 бала арасында ул тәүге бала була. Тыуган авылы Ямле агыйы буенда урнашкан. Бийет Туратау тауы авылдың тамгасылай алыстан ук сәлемләп каршылап тора. Бәләкәй сагы, яшүсмер сагы Розаның авылында үтә. 67-нче елда Роза тыуган авылы мәктәбенә укытучы булып эшкә урнаша. Шунан инде Өфөгә укырга вузга инеп китә. 1974-нче елда Башкорт дәүләт медицина университетына эшкә урнаша. Виварийде, шунан инде канцеляриде итеклей. Туканынсы елдардан философия кафедрасында үлкен лаборант булып эшләй. Габидуллин Зайнулла Гайнулла улы менән 1966-нче елда өйләнешеп, татыу, матур, күркәм гаилә куралар. Кыздары Резида, улдары Юлайдың якты дөньяларга килүе Роза менән Зайнулланың тормышларына ям өстәй. Зайнулла Гайнулла улы үзе медицина фәндәре доктора, микробиология кафедрасы профессоры булып китә. Ә кызлары Резида Зайнулла кызы медицина фәндәре кандидаты, Куатов исемендәге республика клиник дәваханасында эшләй. Резиданың улы Ришат медицина университетының 4-нче курс студенты, президент стипендиаты. Кызы Дарина әле укыусы. Габидуллиндардың улы Юлай хәзер медицина фәндәре кандидаты, Башкорт дәүләт медицина университетының докторанты. Габидуллиндар тырыш гаилә буларак, искиткес акыллы, укымышлы балалар тәрбияләп үстерәләр. Улар ныклы, ышанычлы адымдар менән киләчәккә карап атлыйлар.